Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сез зәңгәр экраннар каршына 24 март җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Дәүләтова таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта. Узган атна ахырында Герат сәүдә үзәге үз ишекләрен ачты. 20 март көнне булып узган Саба районының иҗтимагый советы утырышында районда милли сәясәт концепциясын тормышка ашу апрель аенда Казанда узачак Татарстан халыклары съездына делегатлар сайлау мәсьәләләре каралды. Саба районында төрле милләт һәм дин вәкилләрен бүген дә дуслык, теләктәшлек һәм үзара хөрмәт берләштерә. Янәшә тыныч яшәү төрле милләт һәм дин вәкилләренең дуслыгы. Бүген җәмгыятебездәге иң әһәмиятле мәсьәләләрнең берсе. Апрель аенда Казанда узачак Татарстан халыклары съездында да бу билгеле көнүзәк мәсьәлә булачак. Җыелыш барышында җитәкчеләр чыгышы тыңланып, делегатлар сайлау булып үтте. Совет утырышында әлеге мәртәбәле республика форумына 6 делегат сайланды. Съездга Шәмәрдән лицей директор урынбасары, рус милләтеннән булган чит укытучысы Лариса Вәлиева, Татарстан Республикасы президентының беренче укытучысы Римма Закирҗанова, Саба үзәк шифаханәсе табибы, Татарстан Республикасының от казанган табибы Эльвира Ибатуллина, Саба урман хуҗалыгыннан инженер-механик Дамир Сафин, Алим спорт мәктәбе директоры, Татарстан Республикасының от казанган физик культура хезмәткәре Рифат Хисамов, Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиевлар барачак. Саба районы делегациясе составында республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов та бар. Безнең төп бурыч дәүләтнең милли сәясәтен гамәлгә ашыру, аны камилләштерү буенча төрле чаралар уздыру, этник һәм дини нигездә конфликтлар килеп чыгуга юл куймау, тыныч илдә генә тормыш күркәм була. Безнең татар хатын-кызлары элек-электән уңган булганлыклары белән аерылып торганнар. Ашарга пешерү дисеңме, кул эшләреме, буларның барысына да куллары бара аларның. Бурынгыдан мирас булып калган һөнәрләрне башкаларга тапшыру юнәлешендә Ак калфак оешмасы актив эшчәнлек алып бара. Югары Шытсу авылы китапханәсеннән безнең сюжет. Ак калфак оешмасы Югары Шытсу китапханәсендә 2012 елдан бирле эшли. Алар аны 2000 елдан Хуҗабикәләр исеме белән башлап җибәргәннәр. Җитәкчесе Югары Шытсу авылы китапханәсе мөдире Вәсимә Заһидуллина. Ул елларда без бүтән төрле җыр, бию турында да бер-беребез белән җыелышып, киңәшеп, сөйләшеп, шулай үткәрә торган кул эшләре белән, аш-су рецептлар алыша идек, гөлләр үстерү буенча сөйләшә идек бер-беребез белән. Шулай менә инде 2012 елдан без үзебезнең алдыбызга икенче төрле максатлар, икенче төрле бурычлар алып, ак калфаклар дип исемебезне үзгәрттек тә, эшләребездә калфакларга күбрәк милли киемнәргә, гореф-гадәтләргә кайтарып, менә үзебезнең максатларыбызның төп максатыбызның берсе иттереп, яшьләргә үзебезнең матур милли киемнәребезне күрсәтүне, гореф-гадәтләребезне, милли телебезне, татар телебезне саклап калу буенча без нәрсәләр эшләргә тиеш, ничек итеп үзебезнең балаларыбызны тәрбияләргә тиеш. Менә шуларны җыелып бергә сөйләшәбез һәм бер-беребездән үрнәк алып, менә шушы калфак чигүнең яңа алымнарын өйрәнәбез. Ак калфак оешмасына барлыгы 20 кеше йөри. Иң өлкәненә 62 яшь булса, иң яше 30-да. Бер бәйрәмне конкурсында читтә калдырмыйлар. Башкаларга да үзләренең кул эшләрен тәкъдим итәләр. Ак калфак дип исемебезне үзгәрткәннән соң, калфакларга тотынгач инде узган ел без иң беренче эш итеп ак калфаклар җыелып, калфак чигеп, Сабан туйга менә шушы калфак чигүчеләр бәйгесендә катнаштык. Бу Сабан туйда 9 кеше катнашып, призлы урыннар алдык. Күңелебез бик үсте. 19-20 кешегә җыелабыз инде. Бик матур итеп бәйрәмнәрне бергә үткәрәбез. Аш-су осталары конкурсы дип түгел инде, менә татар халкының милли ризыклар дигән мастер-класс үтте менә әлегенә 8 март алдыннан. Бик матур итеп шушы мастер-классны әзерләдек, күрсәттек. Һәрберебез татар милли ризыкларын чәк-чәк, гүбәдия, кош теле пешерү буенча бер-беребездән, аннан соң яңача рецептларда өйрәнәбез, инде тортлар әзерләү буенча рецептлар алыштык. Аннан бөтен дөнья чәй көне уңаеннан бергә җыелып, һәрберебез нинди үләннәрдән ничек итеп чәйләр әзерлисе, моны һәрберебез әзерләп, менә шундый чәйләребезне алып килеп, ул вакытта да декабрь аенда инде бик матур итеп чәй табынатында үткәрдек ул бәйрәмне дә. Без күбрәк җырлыйбыз, менә җырлыйк әле, җырларыбыз дигән китаплар бар бит, шуларны алып, кул эшләребезне эшләп,
киңәшкә, бераз сөйләшкәннән соң утырып җырлыйбыз да әле бик матур итеп шушы замандагы үзебезнең җырларыбызны, матур шигырьләрне. Мин үзем шигырьләр язырга яратам. Менә ул шигырьләремне дә аларга тәкъдим итәм иң беренче язганнан соң. Зәмирәнең китабы чыкты. Менә аның китабының тәкъдим итү кичәсендә Зәмирә Сәмигуллинаның "Кем син насыйп яр" дигән китабына үзебезнең акылфаклар белән бергә үткәрдек. Кабак бәйгесендә катнаштык. Шушы киемнәребезне, үзебезнең калфакларыбызны киеп, матур иттереп, аннан соң талант шоу конкурсы булды бит мәдәният йортында Сабада инде. Менә анда шушы күргәзмәдә катнаштык. Менә әйтеп узганымча, шушы үзебезнең районда үткән Сабан туенда калфак чигүчеләр бәйгесендә катнаштык. Алла бирсә, менә шулай итеп эшләребез барса әле, дәвам итсәк, ителер дип торабыз, инде дәвам итербез дип, чөнки һаман да старабыз. Күргәзмәләрдә, бу конкурсларда катнашу өчен, бәйгеләрдә катнашу өчен безнең кул эшләребез күбәячәк. Калфак чигү буенча мастер-классын Сәрия апа Мөхетдинова, чәчәкләр бәйләү буенча Гөлназ апа Салихова алып бара. Калфакларның модельләре үзгәреп тора. Быел Сәрия апа кәнител җеп белән чигә башлаган. Материалларны Украинадан, Киевтан кайтартканнар. Сәрия апа материаллар артыннан иренмичә Казанга да бара. Ул тегү белән балачактан ук мавыган. Шикән калфакларының иге-чиге юк. Сәрия апа шулай ук алъяпкычлар чигә, киез башмаклар бәйли. Өстендәге күлмәген дә үзе теккән. Плеттан теккән оригиналь өс киеме дә бараның. Ул калфакны хәзер инде белмим ничәне чиккәнде дигән хәтерләмимдер, күп чиктем инде, оныкларга да чиктем, 4 кыз оныгым бар минем, аның иптәш кызларына да чиктем. Бик теләп, бик риза булып йөри башладык, шын күңелдән. Сәрия апаның Япониядә туганнары яши. Алар да Шытсу халкының тырыш, уңган булуларын күреп тора. Теләшә районының жюри дигән авылында апам, иң ул апабыз бар безнең. Аның кызы кияүгә чыгып китте. 3 ел инде хәзер Японда кияүдә. Ул анда шул алар милләтләрнең уздыралар анда. Һәрбер милләт үз киемен күрсәтеп, сәхнәдә инде үз киемен күрсәтеп, үзенең нинди әйберләр әзерлиләр, шырмакларын, пәрәмәчләрен күрсәтеп, шайтып теге конкурс шикелләр уздыралар алар. Шунда нитергә инде күлмәген тегеп алып киткән, бергә кайткач инде җирәте белән күлмәген бергә тегеп, хәзер менә шуңа алъяпкыч тектек инде, теге татар алъяпкычы булсын дип инде күлмәк белән кияргә дип. Демәк, анда да югары Шытсуларны беләләр. Һәм аларны ничек тырыш? Әйе, горурлана инде ул безнең белән горурлана. Молодец, янаңа носкидар да бәйләп җибәрәбез без. Теге калфагын инде интернеттан теге Skype белән сөйләшкән вакытта, алсу нишәп үзең чикмисең син калфак юк дигәч, үзең чикмисең син дип, мин аңа шулай дип күрсәттем дигән, син үзең чиге аласың митан дип, үзе чигеп тегеп киде ансысан. Ул акта машинасы бар, һәм машинасы бар, инде хәзер ул да 2-3 калфак текте инде хәзер. Сигә дә тегә дә үзе дигән шулай. Гөлназ апа Салихованың чәчәкләр бәйләгәндә кулы кулга йокмый. Әлеге матур чәчәкләрне заказ белән дә алучылар бар икән. Тегүләр белән малайларым башлангычта укыганда башладым мин. Алар чәчәк бәйләргә дип әйтеп, интернетлардан карап, шулай дип мәктәпкә бәйләп, шуннан башладык. Аннан соң шу библиотекада инде. Анда бик теләп йөрибез. Бик күңелле. Югары Шытсу хуҗабикәләренә сабырлык сорый торган эшләрендә уңышлар теләп калабыз. Үзенең күз карашы белән дә бик күпләргә мәрхәмәтлелек өләшүче, гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган Рауза апа Шәрәфиевага 90 яшь тулды. Гомеренең 90-нчы язын каршы алган Рауза апа өенә кунаклар күп җыелды. Иң якын кадерле балалары, онык-шыкларыннан кала аны бәйрәме белән тәбрик итәргә Саба район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та килде. Рауза апа үзе Орша районы югары курс авылы кызы. Орша педагогия училищесында белем алган кыз хезмәт юлын Симеттә укытучы булып башлый. 1нче сыйныфка 38 баланы кабул итеп ала ул. Аның да бала чагы, яшьлек еллары Бөек Ватан сугышы чорына туры килгән. Балаларны да укытасы. Балаларны 80 яшьлек картларны, борчак җирләренә бик чабарга басуга да алып чыгасы. Барысына да тырышасы булды. Кич белән үзебез җыен активлар басудагы чүмәләгә куйган урган урак бар бит, кул белән урган чүмәләләр. Шулардан кибән саларга чыгара торган җыен активлар. Аннан соң кышка кергәч, көн талкынатгач, сорный молотелкада шуны сугалар
Оңарсыга дөрьягыз. Шойды бек кота тырышырга туры килде. Ул авырлыкны бүтән кешеләр белән, бүтән кешегә килде инде ул. Аны әйтеп бетерә торган булмады инде җаным. Сугыштан соң фронтовик Абдрахман абый белән гаилә коралар, бик матур гомер кичерәләр, 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Гаилә башлыгы инженер-механик булып хезмәт куя. Аның туганы Мәдинә апа алар белән бергә яши. Аны әле дә сагыналар. Абдрахман, койсысы иптәшем моның, койсы апайым моның, без аларны айыра алмыйбыз диләр. Без байтып куялар. Алар бик дуслар, сез аларны айыра алмассыз дип. Бик тату булдык. Мин 3нче килен булып килдем. 1нче килен, 2нче килен бар, алар бу якныкы. Шунда ул миңа үзенең васиятләрен әйтте. Үзеңә бик рәхмәт диде. Гомерең буе рәхәт яшә диде. Балаларың да бик әйбәт булдылар диде. Үзең дә бик әйбәт булдың. Мин әти белән дә яшәмәдем, синең белән яшәгән. Чөнки алар үлделәр инде, уллар бит. Ondan soң туганнарым белән дә яшәй алмадым. Иң күп гомерем синең белән үтте диде. Тормыш аппарага бик авыр, әҗиңгер булды аның белән. Хәзерге вакытта Рауза апа кызы Мәрзия апа тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә. Мәрзия апа үзе дә бала шәкәтирәләрен яңартып алды. Бик бәхетле гаиләдә үстек, бик яратып үстерделәр. Безнең әле бер әтинең апасы бар, Мәдинә апабыз. Безнең белән яшәде ул име? Ул менә безгә икенче әни булды инде. Ул да безне бик яратты инде. Шул кияүгә дә чыкмады, шушы 4 баладан аерыла алмыйм дип. Бик сораучылар булса да ире сугышта үлгән үзенең. Бик бәхетле үстек, бик күңелле үстек, әйбәт укыдык мәктәптә дә. Гел теге мактап әйтәләр инде, андый яман сүзләр чыкмады безнең турда. Йөзләренә кызыллык китермәдек, тәүфиксыз булып йөрмәдек. Рауза апа озын гомер кичерүемнең сире балаларымның игелекле булуында ди. Аның хәер дугалары балаларын саклап йөртә, балалар әни дип җан ата. Газиз әнием, сине гомер бәйрәмең, туган көнең белән котлыйм. Күрер күзеңнең яктылыгын, йөрер аягыңның сәламәтлеген, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы бирсен сиңа Ходай Тәгалә. Гомерең буенча бәхетле бул, рәхәт яшә, хәсрәт күрсәтмәсен, безнең хәсрәтләрне сиңа күрсәтмәсен, я Рабби, Ходаем, я Рабби. Ходай биргән гомерең бәхетле булсын, бәхетең гомерлек булсын, гомерең буе саулык, сәламәтлек белән яшә. Рәхмәт. Юбилярны тәбрикләргә кызы Гәүһәр гаиләсе белән килә алган иде. Еллар үткән саен әнинең кадере арта ди ул. Әти әнине без элегелектән хөрмәтләп, кадерләп яшәдек. Алар безгә бик дөрес тәрбия биргәннәр. Алар безгә дөрес юлны сайлап, шул юлдан тайпылмыйча, менә бүгенге көнгә кадәр яшибез, яшәдек Алла бирсә. Бер кайчанда йөзләренә кызыллык китермәдек. Алар безне туган җанлы итеп тәрбияләгәннәр. Менә хәзерге көндә дә без бер-беребез белән оралашып, туган җанлы булып, дус тату итеп, менә әни белән шушай итеп бәйрәмнәрдә җыелып, шушай матур итеп яшәп ятабыз әле. Рауза апаның олы юбилеен гаиләдәге һәр кем көтеп алган. Бәхетле һәр баласын сөеп, яратып каршылады. Улы Таһир аның горурлыгы да, тоянышы да. Әлбәттә, бу көнне без бик көттек инде. Әнинең 90 яшен исән сау булса иде, 90-ны күрергә язса иде дип. Чөнки менә узган ел без 55 ветеранга бардык. 90 яшен уздырган, 5 ветеранга бардык, 95 яшен уздырган. Шуннан соң гел барганда әйтә иде, менә үземнең дә әниемнең 90 яшы якынлашып килә инде дип. Әлбәттә, шушы 90 яшендә әле бүгенге көндә әни дип әйтергә, әни бар, бу бик зур әйбер. Аналы булу. Әлбәттә, без әтидән бик яшьле калдык. Ну, анна гел әйтә иде инде, әни әле әти яшендә яшәсәң иде дип. Менә шуңа күрә Марьямды матур март айында дөньяга килгән. Безнең Түбән Симет авылына укытучы булып килеп, шунда инде әти белән танышып, Түбән Симеттә калып, шушында әти белән әни 50 яшькә кадәр гомер иттеләр. Аннан соң инде менә калган гомерен шушы безнең белән. Аллага шөкер, бүгенге көндә әле ул без 4 балага, минем 3 апам һәм үзем инде гомер биргән. Бүгенге көндә 4ебез дә исән сау, Аллага шөкер, һәм әниебез дә исән сау. Бу инде бүгенге шатланып, сөенеп, Ходайга рәхмәтләр әйтеп, яшәргә булсын иде әле. Һәм инде шушы матур көндә әниемне мин юбилей белән тәбрик итәм. Аңа иң кирәге саулык, сәламәтлек, исәнлек, матур итеп әле безнең белән тагы да алга таба да яшәсен иде дип әйтәм. Шушыннан да олы терәк була алмый торгандыр. Бу гаиләдәге татулык, туганлыкның нык булуына һәр кем сокланырлык. Мәрьям ханымны да алар үз кызлары кебек кабул иткәннәр. Аллаға шүкір, менә 34 еллык бу йортка килен булып кирдем. Килен булып исемгенә кыз итеп кабул иттеләр. Үз араларына бик тиз керттеләр. Бик тиз өйрәндем. Минем
әнинде безнең әни бик әйбәт, бик сабыр булды. Минем өчен бик әйбәт булдылар. Иң тәмлесе, иң яхшысы, иң җайлысы әнигә диләр барсы да бергә. Балаларның кадер-хөрмәте ана өчен бу тормышта иң зур бүләк. Узган атна ахырында Гират сәүдә үзәге үз ишекләрен ачты һәм беренче сатып алучыларны кабул итте. Иркен, якты, уңайлы сәүдә үзәгенең ишекләре хәзер һәрвакыт ачык. Алдагы сюжетыбыз реклама хукукында булыр. Гират сәүдә үзәгенең ачылышына килүчеләрне иң кадерле кунак итеп каршы алдылар. Кайнар чәй, баллы шәкшәк, тәмле пироглар һәркемгә тәкъдим итилде. Сәүдә үзәгенең хуҗасы Наил Муртазин районда эшмәкәрлекне башлап җибәрүчеләрнең берсе. Ул үз эшчәнлеген төрле юнәлешләрдә гаиләсе белән алып бара. Яңа ачылган сәүдә үзәгенә дә зур өметләр баглый. Бүгенге көндә 2 этаж эшләйдә безнең 2 этажда 800 квадрат метр площадь торговой. Бунда аста безнең 17, üstte ikinci tarafta 17 урын, birinci tarafta 13 урын. Сәүдә пару бүгенге көндә җайлана сату инде. Иң беренче кешенең желаниесе кирәк. Авырлыкларны җиңәм дигән үзенең бер ни кирәк инде. Чөнки күп кеше эшли башлаган, әзрәк уңайсыз якларын күргәч ташлый. Аны инде менә эшли башласаң виш киреп китәргә кирәк. Бүтән семьям белән, бүтән җаным таным белән дигәндәй, шулай эшләсәң генә нәтиҗәләргә ирешә аласың инде. Иркен зал, күңелгә ятышлы павильоннарның барсы да сатып алучылар мәнфәгатен күздә тотып эшләнгән. Күкмара районы Иядегәр авылыннан Бәшәровлар гаиләсе яңа сәүдә үзәген бигрәк тә ошаткан. Сәүдә эшен киңрәк җәелдерү мөмкинлекләре булуга алар шат кына. Үзебезнең клиентлар безнең монда киләләр. Ни өчен дигәндә без Күкмара шундый фабрикасының ничәмә еллар буе улыларга, балаларга курткалар сатабыз. Янда соң Төркиядән, Белоруссиядан, Кытайдан товарлар алып кайтабыз. Шуңа күрә Казаннан, Чебоксардан костюм шалбарлар алып кайтабыз. Шуңа күрә безнең клиентлар бер кайчанда югалмаячак. Безне зәп шушы сәүдә ноктасына да килә башладылар. Ассортиментлар үзгәрде. Иң беренче ачылу хотыннан без Күкмараның 9нчы фабрикасыннан мехаушкаларын 100 сумнан гына саттык. Клиентларны монда чакырдык. Барсына дагы 100 сумнан гына барлык трикотажный товарларны, свитерларны biz 4 gün şайтып 100 сумнан товар саттык. Безнең клиентлар яңадан нинди товарларыгыз бар дип яңадан киләләр. Сәүдә үзәгенең 2 катындагы павильоннарда һәр сатып алучыны сөенеп каршы алдылар. Күп эшмәкәрләргә электор гына урыннарда сәүдә белән шөгыльләнергә туры килгән. Биредәге иркенлеккә алар сөенеп бетә алмый. Мин 11 ел сәүдә үзәгендә эшлим инде. Мондый якты, нигә сәүдә үзәгенә якты халык өчен, менә сатып алучылар өчен, сатучылар өчен уңайлылыклы сәүдә үзәгенә бик кызыгадыр, бик сөенеп килдем. Бик бәләкәй җирдә эшләгән идем моңарчы. Исән сау эшләргә язсын. Наил Варисовичның семьясына зур рәхмәтлебез. Шушындый халык өчен, сәүдәгәрләр өчен шушындый уңайлыклар тудырган өчен. Һәм моннан соң да бергә исән сау эшләргә язсын. Без Сибирский здоровье компаниясендә 3 ел эшлибез. Халыкка натуральный үләннәрдән җитештерелгән продукция сатабыз. Продукциябыз искиткеч әйбәт. Белеп кулланганда курслап дөрес итеп эшкәндә нәтиҗәсе искиткеч. Килегез барыгыздан көтеп калабыз. Фәрит һәм Гүзәл Шәйдулловлар яңа бинага күчкәч тә тиз арада клиентларын җәлеп итә алганнар. Без инде күптән эшлибез. Безнең бер нокта точкабыз универмаг зданиясендә дагы бар. Халык бик яратып йөри. Бездә основный менә шу көн күреш кирәк яраклары. Бик яратып алалар менә бу яктагы. Халыкка нәрсә кирәк шул бар. Аннары эшлибез заявкалар белән дәген. Кеше заявка бирә икән, без аны бер атна эчендә алып кайтып бирәбез ул әйберне. Сатып алучылар да Гират сәүдә үзәген бик теләп, карап, танышып чыктылар. Сәүдәгәрләрнең ачык йөзе, шәһәрдәге кебек шартлар аларга бик тә ошады. Бу кибеткә килеп кергәчтә минем шатлыклар артып китте нәрсәгә. Бу кибетне төзүче минем укучым Наил Муртазин. Бездә укып чыккан яхшы җигет. Менә шушындый сабага бик бай кибет зданиясе төзеп куйды. Рәхмәт яусын, исән сау эшләсеннәр барса да. Товарлары күп булсын. Халык бердә туктап тормасын. Сатулары үтеп торсын. Безгә пенсионерларга да яраклы, үтемле товарлары булсын. Исән сау эшләсеннәр. Бу безнең
тынычлыгыбыз, байлыгыбыз, күңел тынычлыгы булсын һәркемгә дә, сатучыга да, алучыга да күңел күтәренкелеге булсын. Исән-сау еллар тыныч булсын. Яңа ачылган Кират сәүдә үзәгенең ишекләре һәр көнне сәгать 8-дән 17 сәгатькә кадәр ачык. Килсәгез, үкенмәссез. Узган атнада лесхозның Норатбыз сарайында ир-ат командалары арасында Татарстан Республикасы кубогына хоккей буенча финал уеннары үтте. Лесхоз бызында Саба районының Тимирхан командасы Ширмешан уенчыларын кабул итте. Уеннар 3 периодта барды. Ныклы әзерлек белән көндәш командага каршы көч сынашсалар да, алкалар Сабалар капкасына күбрәк керде. Нәтиҗәдә очрашу Ширмешан командасы файдасына төгәлләнде. Безнең Саба районы командасы 2нче урында. Әлеге уен дустана мөнәсәбәттә профессиональ дәрәҗәдә үтте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барша мактаулар Аллаһы субхана ва тағалага булсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан иксез-шиксез салаватлар булсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям өйрәтеп калдырган күркәм, мөбарәк Аллаһның сәламы белән һәммәгезнең сәламлим, мөхтәрәм газизин кардәшләрем, Аллаһның сәламы, рәхмәте ва баракаты булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһ Тәала ил көннәребезне тыныч итсен, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга сихәт биреп, иман байлыгы биреп, булганның бәрәкәтен күреп, сөенеп яшәгән насыйп итсен. Шушы дөньялыкта яшәгән вакытта без Аллаһ Тәаланың булган сүзе Куръани Кәримгә һәм пәйгамбәребезнең сүзләре булган хадис дип аталган шушы хадисләргә нигезләнеп яшибез. Алар белән гамәл кылабыз. Һәм шушы кылынган гамәлләребез безгә бу дөньяда һәм ахирәттә бәхеткә ирешергә бер нигез булып торачак. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер мөбарәк хадисендә әйтә: Кыямәт көнендә кеше баласына 5 сорау бирмеше, аның аягы җирдән аерылмас дип әйтә. Шушы хадисне бу урында туктатып торып, аңлатма биреп китәсем килә. Менә кыямәт көнне кешеләр каберләреннән кубарылгач, хисап мәйданына барганчы, аларга 5 сорау биреләчәк. Бу һәммә кешегә бирелә. Менә ялгыш фикер йөртүчеләр дә бар. Кай вакытта шәхсән миңа шундый үземә дә шундый сорау биргәннәре булды, шундый сүз әйткәннәре булды. Ашырга утыргачтан сиңа бу ризыкны ашырга ярамый, безгә ярый дигән шикелләр әйт. Безгә ярый дигән шикелле әйтәләр. Әмма дә ләкин мин әйтәм, сезгә дә ярамый бу ризыкны ашырга. Ничек миңа ярамый дип әйткәч, син бит мәчеткә йөрисең, син бит дин тотасың диләр. Юк, җәмәгать, Аллаһ Тәаланың барча кешегә, барча кешелек дөньясына тыйган кайбер ризыкларны. Шуңа күрә бу кеше мәчеткә йөри, бу кеше дин тота икән, һәм бу кануннар, бу сораулар шушы кешегә генә кагыла икән дип уйларга ярамый. Һәм Мухаммад алейһиссалам әйтә, шушы 5 сорау һәммәдәге кешегә биреләчәк дип әйтә. Һәм шушы 5 сорау бирелмичә, аның аягы җирдән аерылмас ди. Шушы сорауның беренчесе нинди була? Син вакытыңны кая сарыф иттең дигән сорау булачак. Менә безгә бирелгән вакыт бик кыйммәтле төшенчә. Шушы вакыт дигән нәрсәне бер инде акчалар белән кире кайтарып булмый торган әйбер. Бер шагыйрьнең шундый әйткән сүзләре бар. Якутларны табып була вакыт белән. Вакытларны табып булмый якут белән дигән. Якут инде янтар була, кыйммәтле таш була. Менә ташлар вакыт белән табыла, әмма дә ләкин вакытны нинди генә кыйммәтле ташлар белән, нинди генә байлык белән кире кайтарып булмый ди. Шуңа күрә менә бу иң кыйммәтле әйберебез. Вакытыңны син кая сарыф иттең дигән сорау биреләчәк. Әйтик, җомга көне, җомга намаз вакытында кеше сау сәламәт булып эштән азат булса, китә алса эштән. Ял көннәребез отпускы булса, аның вакыты буш булса, ул инде шушы Аллаһ Тәала кушкан әмерне үтәмичә, башка бер эш белән шөгыльләнсә, дөньяви эш белән. Менә бу вакытны ник булай үткәргәнебезгә безнең җавап тотасы булачак. Гомумән, намазларны үткәрү өчен вакытын кая сарыф иттең? Һәм башка, менә без вакыт, кемдер вакытын инде спорт белән шөгыльләнүгә бик күп бирә. Әлбәттә, мин аны начар дип әйтмим, бу кирәк гамәл. Мин моны үземдәгән бик хуплыйм, әмма дә ләкин кеше үзенең булган бөтен тормышын шуңа кертеп бетергә тиеш түгел. Кемдер башка бер
күңел ачу чараларына йөрүгә үзенең вакытын бик күп сарыф итә. Монсын дагы инкар ителми, монсы дагы яраган гамәл, ярый торган гамәл. Анда ярамаган әйберләр тыңламаган вакытта, күрмәгән вакытта, әмма дә ләкин үзенең бөтен вакытын анда сарыф итеп бетергә ярамый. Шуңа күрә кеше вакытыңа кая сарыф иттең дигән вакытта үзенең Аллаһ Тәала биргән шушы 24 сәгать бер тәүлектәге вакытка Аллаһ Тәала да бүлеп бирергә тиешбез. Икенче сорау, сәламәтлеген кая сарыф иттең? Менә кайбер кешеләр сәламәтлекләрен төрле харам ризык ашау белән сарыф итәләр. Харам ризык эшу белән сарыф итәләр. Харам эшләр белән эшләү белән сарыф итәләр. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәала биргән әманәт, безнең сәламәтлегебез безгә инде бу дөньяны алып бару өчен һәм гамәл гыйбадат кылу өчен бирелгән. Һәм бу әйберне без күз алдында торырга тиешбез. Икенче сорау, син үзеңнең сәламәтлегеңне кая сарыф иттең дип әйтеләчәк. Шуңа күрә ризык ашаган вакытта, эчемлекләр эчкән вакытта һәм башка гамәлләр белән шөгыльләнгәндә сәламәтлегебезгә зыян килсә, без белергә тиеш. Без моны нинди урынга сарыф итәбез? Өченче сорау ул байлыгыңны ничек җыйдың дигән сорау булачак. Шуңа күрә кеше харам эшләр белән шөгыльләнеп, әйтик, дуңгыз үстереп сату, аракы сату, эшләп кешеләрнең хакын түләмичә калдыру шикелле начар гамәлләр белән үзенең байлыгын тупларга тиеш түгел. Чөнки кыямәттә соралачак. Өченче сорау, ул да булса байлыгыңны ничек тупладың дип соралачак бездән. Һәм дүртенче сорау, ул да булса шушы байлыгыңны син кая сарыф иттең? Кемдер байлыгын инде төрле азартлы уеннарга тотып бетерә. Кемдер харам ризыкларга тота. Кемдер хатын кызларга хирыс була. Ярамаган җиргә тота. Бу бик нык тыелган гамәлләр. Һәм кыямәттә без инде кешенең акчасы булса, байлыгы нисап суммасына тулса, адәм баласы белергә тиеш, закатын түләргә, хаҗын кыларга, фәкыйрьләргә ярдәм итәргә, һәм әлбәттә гаиләсенә, туганнарына булышып, матур итеп яшәргә тиеш. Һәм бишенче сорау ул да булса, гыйлемеңне кая кулландың, кая сарыф иттең дип. Менә кешегә гыйлем бирелгән. Кемдер бер төрле фән өлкәсенә бик нык алга китә. Кемдер ашыгып шу өлкәсенә бик нык алга киткән була, һәм башкалар. Шуңа күрә менә кеше, кайбер кешеләр химия, биология фәнен бик нык үзләштереп, аның белән синтетик наркотиклар ясыйлар. Ә икенче берәүләр аны дару эшләүгә кулланалар бу гыйлемен. Шуңа күрә кешегә гыйлем бирелгән, ул гыйлемен ничек куллана? Шуңа күрә менә 5нче сорау булачак дип әйтелгән. Ул да булса, син гыйлемеңне кая кулландың? Менә мөхтәрәм җәмәгать, бу сорауларга игътибар итик. Аларны инде анализлап яшәгән вакытта тагын бер кат кабатлап китәм. 1нче сорау булачак инде, син вакытыңны кая сарыф иттең? Син сәламәтлеген кая сарыф иттең? Син байлыгыңны ничек җыйдың? Һәм 4нчесе, ул байлыгыңны кая кулландың? Һәм гыйлемеңне кая кулландың? Ничек итеп син яшәдең? Дигән сорауларга безнең инде җавапларыбыз әзер булырга тиеш. Шуңа күрә яшәгән вакытта үзебезнең вакытыбызны, сәламәтлегебезне һәм башка санап кителгән әйберләрне дөрес кулланып, кыямәттә Аллаһ Тәала каршында битебез кызарлык булырга тиеш түгел. Һәм без үзебезне, гаиләбезне, туганнарыбызны, якыннарыбызны барча кешелек дөньясын сөендереп, шатланып яшәргә Аллаһ Тәала хәерле гыйлемнәр бирсен һәммәбезгә. Сезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте ва баракаты булсын, мөхтәрәм газизин кардәшләрем. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Сабадул кынары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.